Anas ibn Malik'ten rivayet ителә. Көннәрдән бер көнне җомга намазы вакытында Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам минбарга менгәндә беренче баскычына баскач, «Амин» дип әйтте. Икенчесенә атлагач, «Амин» дип тагын кабатлады. Һәм өченчесенә басканда «Амин» дип әйтеп куйгач, җомгадан соң без аптырап сорау биргән идек. «Я Расулуллах, «Амин» дигән сүзне дуга ахырында әйтелә. «Амин» шулай булсын дип, ягъни кабул булсын дип әйтелә торган сүз. Инде дуга кылдыңсын, «Я Расулуллах» дип сорау биргән идек, һәм Пәйгамбәрбез җавап кайтарды. Минбарга менгәндә минем яныма Җибраил фәрештә килгән иде. Һәм әйтте: «Эй Мөхәммәд, әгәр дә берәресе Рамазан аена эләгеп, Рамазан аена ия булып, шушы Рамазан аен гафләт белән, гөнаһлар белән тутырып куйса, Аллаһы Тәгаләгә бер ничек дә шушы Рамазан аенның форсатлары белән файдаланмаса, ул кешегә кайгы-хәсрәт булсын һәм җәһәннәм уты булсын», дип әйтеп куйды. Пәйгамбәрбез «Амин» дип әйтте. Икенче мәртәбә белән «Амин» дип әйткәндә Җибраил фәрештә әйтте: «Әгәр дә берәр кеше әти-әнисенең картайган мизгелләрен күзәтеп, әти-әнинең картайган вакытына ия булып, аларга ярдәм итеп, аларның хәйр-фатихасын ала алмаса, аларның күңелләрен күрмәсә, алардан рәнҗештән башка бер нәрсә дә күрмәсә, ул вакытта ул кешегә җәһәннәм утына эләгергә», дип әйтә, һәм Пәйгамбәрбез әйтә «Амин» дип. Һәм өченчесе: «Я Расулуллах, кемдә кем синең биеклегеңне, синең дәрәҗәңне аңлап белеп, исемеңне Мөхәммәд алейһиссалату вассалам исемеңне ишетеп, саллаллаһу алейһи вассалам сиңа дуга кылырга баш тартса, сине дугаларда искә алмаса, сиңа салават әйтмәсә, үзен синнән өстен куйса, ул кешегә дә кайгы-хәсрәт булсын, җәһәннәм утына эләксен», дип әйтте, һәм мин «Амин» дип әйттем. Пәйгамбәрбез искә алган шушы эш төркем, ягъни беренчесе Рамазан аена ия булып, дәрәҗәсен, биеклеген күреп, әмма дә ләкин барыбер ураза тотарга, намаз укырга, изгелек эшләргә вакытын тапмаса, теләген белгертмәсә, Аллаһы Тәгаләгә якынайырга теләмәсә, ул вакытта шушы Рамазан аеннан да зуррак, аны гөнаһлардан арындыра торган, күңелен пакландыра торган, җанына рухи азык булып килә торган ысул юк. Рамазан айы ул уникальный бер широкий спектрлы булган антибиотик кебек. Бик күп авыртуларны бетерә ул. Кайвакыт әгәр дә шушы бик көчле булган даруны кулланып, ишебездә авыртулар бетмәсә, ул вакытта бөтенләй бер нинди дә дару булыша алмый димәк. Шуңа күрә инде, хөрмәтле җәмәгать, шушы Рамазан айларын изгелек белән мул кылыйк. Тырышык изгелектә булырга, тырышык изгелекләр, игелекләр белән шушы Рамазан аен камилләштерергә һәм күңелебезгә дә, тәнебезгә дә шифа табырга. Һәм икенче төркем: әти-әниләрне хөрмәт итмәгән, әти-әниләрне дәрәҗәләмәгән кешеләрнең дә аларның күп очракта әти-әниләре белән бәйле аларның бәхетләре һәм Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте. Әгәр дә әти-әнине карый алмаса, аларга ярдәм кулын суза алмаса, теләмәсә, ул вакытта Пәйгамбәрбез әйтә, андый кешегә башка тагын да зуррак, дәрәҗәлерәк гамәл, изгелек юктыр ки. Көннәрдән бер көнне Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам янына аның бер шәкерте килә. «Я Расулуллах, мин хаҗ буе әнине аркада җирткән идем. Таваф кылганда да, барганда да, кем хаҗда булган булса, ул белә, бик ерак сәфәрләрдә, ерак юлларда җөрергә туры килә. Хаҗ буе мин аркамда җирттем әнине. Үземнең әни алдында вазифаны үтә алдыммы?» Пәйгамбәрбез әйтә: «Юк, үтәп бетерә алмадың. Хәтта сине тудырган вакытта бер мизгел эчендә түләй алмадың», дип Пәйгамбәрбез әйтә. Шуңа күрә әти-әниләрегезне хөрмәт итегез.
Һәм өченчесе, Пeygamberimiz алейхиссалату вассаламның дәрәҗәсен аңлап, аның пeygamber икәнлеген танып, әмма дә ләкин анарга салават әйтмәгән, салаваттан, дугадан баш тарткан кеше шулай ук кайгы-хәсрәттә булсын. Чөнки Пeygamberimiz алейхиссалату вассаламның шәфәгатеннән кеше мәхрүм була. Peygamberimiz алейхиссалату вассаламны яратмаган кешенең күңеле һәм иманы камил булмас дип килә. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә чиста, саф күңелле, ихлас күңелдән гамәл гыйбадәттә булган бәндәләр арасында булуын насип әйләсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу.